Келесі елда Qozanның 18-ші гимназиясында 300 оқушыға есепленген үстеме корпус ашыла. Целішні Qozan мэрі Илсир Метшин контрольда тұта. Қазір мәктепті оқушылар саны 2,5 тапқырға көбірек, бик тығызға тұры келе. 5-11 сынып оқушылары көрші мәктепті оқырға мәжбүр. Яңа бина оқушыларға орыннар жетмеу проблемасын хал етер деп күтіле. 300 оқушыға есепленген яңа корпус мәктептегі киерінкілікіне киметер деп ышанылар. Қазір гимназияда 600-ден артық бала оқый. Проект бойынша ол 240 балаға ғана есепленген. Башлангыч шарты мәктепте, қалғандары көршіде оқый. Ике бина арасында балалар һәм укытучылар дүгереп йөрергә мәҗбүр. Гимназияда өлкән сыйныф укучылары төшке аш белән туплана, информатика, музыка дәресләре дә бара. Тиздән мондый планнан тыш физкультура белән шөгыльләнү тәмамланыр дип өметләнәләр. Здание детского сада приспособлены под школу, но вот в таких стенах они... Балалар бакчасы мәктәп өчен яралаштырылган. Монда милли татар мәктәбе иде. 20 ел эшли. Шушы 20 ел эчендә 25-тән артык фән кандидаты әзерләнгән. Ягъни биредә бик яхшы әзерлекле кадрлар күп чыга. Фән юлыннан да китәләр. Яңа шартларда укуда җайлырак булыр диләр. Өстәмә корпусына май ахырында төзи башлаганнар. Киләсе елның августында уку елы башланыр алдыннан файдалануга тапшырырга җыеналар. Биредә 300 укучы өчен кабинетлар, ашхана, спорт залы булырга тиеш. В первую очередь мы укрепили. Без беренче булып, әлеге гимназияның хәзерге корпусы тирәсендәге грунтны тигезләдек. Нигез салу эшләренә керештек. Бүгенге көндә монолит эшләрен якынча 30% башкарылды инде. Гимназияның төп бинасы да ремонтлана. Биредә капиталь ремонт булса да, күп нәрсәне яңартырга кабат вакыт җиткән. Барлык эшләр тәмамланганчы укучыларны 42-нче мәктәп кабул итә. Гомумән алганда, Qozanda 5 ел эчендә 13 мәктәп төзелгән. Төзелеш югары темплар белән бара. Быел 8 балалар бакчасы, 2 мәктәп ачыла. Салават күпре торак комплексында 189-нчы гимназия тулы куәтенә эшли башлый. Фанис Мөхәммәтов, Анна Халиуллина, Татарстан яңалыклары.